Төбәк җитәкчеләре, өлкә һәм шәһәр думасы депутатлары катнашындагы күргәзмәне ачу татар мәдәният үзәгенең урама татар халык фольклоры ансамбле чыгышы белән башланып китүе очраклы түгел. Нуртдиновлар гаиләсе һәр даим шәһәребезнең милли һәм дини тормышында катнашып яши. Хатыны Нурия ханым мәдрәсә мөгаллимәсе, Ирек абый исә зак еллардан бире өлкәнең татар милли мәдәни автономиясе башкарма комитеты әгъзасы итеп сайлана. Балаларның кул эшләре буенча уза торган бәйгеләрнең башында тора ул. Тыныч халыклы, бер кайчанда әйләнә тирәгеләргә авыр сүз әйтмәс бу кешенең бөтен күңеле бар тик эштә генә. Я счастливый человек, как живописец, да? Потому что это счастье в чем заключается, что ты нашел свой путь, и ты занимаешься тем, что нужно для тебя и для тех, кому ты предоставляешь какую-то радость, и люди радуются. Анарга меня татарчанча әйтергәдер инде мешать итмәскә только самый главный мешать итмәскә анарга. Художниклар алар шундый кешеләр, аларның җаена барсаң, алар бик яхшы кешеләр. Бармасаң инде точка запятая. Рәссамның 70 еллыгына багышланган бу зур күргәзмәне ачу тантанасына килүчеләр ул ясаган рәсемнәр каршына басып, зак-зак итеп карап, уйланып торалар. Аннары ерак-каракка китеп карыйлар. Миңа калса алар картиналарга карап, үз туган авылларын, туган нигезләрен искә төшерәләр бугай. Ирек абыйның рәсемнәрен күргәч, минем хатırıma килә минем туган Тимерчән авылым. Анда кайткан кебек була миңа. Мин бер генә бу выставка абыйның, Ирек абыйның выставкасында түгел инде, һәр вакыт минем шулай күңелемә шундый минем туган ярларым исемә хатırыма килә. Шуннан да Ирек Нуртдинов эшләренә карасаң, анда һәркем үзе яшәгән төбәк табигатен, бала чагы узган авыл урамнарын, җәйләрен су кыйнып үскән елга буйларын, җиләк җыган урманнарны хәтергә төшерә. Чөнки анда без татарлар күңеленә якын булган Идел елгасы буйлары, аның ярларындагы куе урманнар сурәтләнгән. Выставка замечательная, природа, смотрю, нашей Ульяновской области. Очень красивые картины, мне очень понравилось. Она написана от души, и видно то, что здесь и дух нашей Ульяновской области, и дух нашего российского народа, и вся красота нашего края и нашей страны вся отражена в этих работах. Рәссамның быелгы чираттагы күргәзмәсен ачу тантанасында өлкәнең мәдәният һәм сәнгать министры Евгения Сидорова Ирек Нуртдиновны Ульяновск өлкәсе өчен Ходайдан бүләк һәм ул безгә зур байлык диде. Ваши картины широко представлены в собраниях музеев России и в частных коллекциях по всему миру. Мы гордимся тем, что своим искусством вы воспеваете красоту волжской природы, мир поволжских окраин, обобщенный великим понятием «Родина». Воспитав не одно поколение молодых художников, вы побуждаете своим примером молодежь к созидательному творчеству. Һәркем белән дә тиз уртак тел табучы, оста оештыручы Ирек абыйны берничә ел элек Сембер рәссамнары Россия рәссамнары берлегенең Ульяновск бүлекчәсе рәисе итеп сайлап куялар. Хәзер ул ел сайын күзләрен СССРның халык рәссамы Аркадий Александрович Пластовның туган ягы Карсун районы Пристаних авылында халыкара пленэр оештыра. Анда илебез төбәкләреннән, ерак һәм якын чит илләрдән дистәләрчә рәссам җыела. Мы в этом году будем делать 3 пленэра. Это для молодых художников. Пристанихи. Осенью это международный пленэр. И будет пленэр у нас в Корсуне, всероссийский пленэр детского творчества, где приедут и художники из Донецка. Ирек абыйның икенче бер иҗтимагый эшчәнлеге ул бийек Тукайыбыз белән бәйләнгән. Өлкәнең татар мәдәният үзәгендә һәр елны апрель айында балалар өчен үткәрелә торган Тукай әсәрләре минем күңелемдә рәсем бәйгесе аның рәислегендә уза. Шунсы да игътибарга лаек. Һәр елны 200-дән артык малай һәм кыз катнаша торган бу конкурска татар балалары гына түгел, башка милләт балалары да үз эшләрен тәкъдим итәләр. Ирек абый бу бәйгедә катнашучыларның эшләренә бәя бирү белән генә чикләнми. Ул аларны рәсем ясау серләре белән дә таныштыра. Киңәшләрен бирә, ә җиңүчеләргә үз эшләрен бүләк итә. Кыскасы, танылган рәссам үзенә лаеклы алмашты әзерли. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар.